Язганым кышның салкын караңгы уйлары, һәм дә хуш исле эпей, майлы бәрәңге уйлары. Китер-китер килеп торган кыздырылганы, тобадагысы, миштәгесе, йодрык кадәрле йомры гәүдәле бәрәңге язучыларны да рухландыра. Аның турында шигырьләр язалар, җырлар җырлыйлар, һәм бу барысы да бәрәңге турында. Гүзәл ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Сөйләп китегез әле, менә Габдулла Тукай иҗатында бәрәңге образы ничек чагыла? Габдулла Тукайның «Бәрәңге һәм гыйлем» дигән шигыре бик үзенчәлекле. Мәсәлән, анда бәрәңге образын Россиядә һәм шулай Татарстанда таралу тарихын Габдулла Тукай шигъри юлларга салып ачып бирә. Һәм анда бәрәңге син килгән Америкадан дигән юллар бар. Бәрәңгене әршү дә бик мөһим, аның кабыгы менә шундый юка гына булырга тиеш. Менә монда бәрәңге әршү буенча мастер-класс бара. Дилбәр ханым, әйтегез әле, менә бәрәңгене әршү өчен, тиз әршү өчен нәрсә кирәк? Осталык дип уйлыйм инде мен. Бәрәңгене бии пешерү тагында күңеллерәк. Без бераз әзерләндек. Менә шундый алъяпкыч яптык, баш киеме дә кидек. Хәзер менә биючеләр белән бергә биеп тә карыйбыз. Иң кызыгы алда иде. Казанда бәрәңгеле рекорд куелды. Татарстанда менә бәрәңге ризыгы пешерү буенча шундый рекорд куелды. 42 килограмм бәрәңге, 36 килограмм камыр тотылган монда барлыгы. Инде моны душмак дип атыйлар. Тәмне Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Тәмле рекорд кунаклар күңеленә хуш килде. Оештыручылар да киләсе елга кабатларбыз дип өметләндерә. Алия Хәйретдинова, Адель Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.